1052 нче хәдис Ан Әби Разин. Әбу Разин хәбәр итә, кала кала Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Кудси хәдистә, Дахика Раббуна. Безнең Раббыбыз көлә ди. Көлә. Газза ва җал мин кунути гыйбади ва курби гыярихи. Гыярихи. Ягъни бер бәндәсенең ниндидер авырлыкка эләгеп, ниндидер бәлагә эләгеп, ниндидер сынауга эләгеп, инде бу сынаудан чыгу юлы юк дип инде төшенкелеккә бирелгәннән соң, аның инде шушы сынаудан чыгу юлы менә якын, менә инде аның чыгу юлы килеп җитә. Инде якын, ләкин шушының алдыннан инде шушы колы Аллаһның Инде бу сынаудан мин инде чыга алмам дип төшенкелеккә бирелгәнен күргәч, Аллаһ Раббыбыз көлә. Аллаһ Раббыбыз көлә. Һәм инде галимнәребез әйтә, ничек итеп көлә, нинди көлү белән? Мыскыл итү көлү белән түгел, ә сөенү көлү белән. Аллаһ сөенеп көлә, шатланып көлә. Ничек итеп? Чөнки ул үзенең колының, үзенең бәндәсенең инде авырлыкка чумып инде булды чыкмыйм дигәнен Күрә, ләкин шунда ук Аллаһ Субхана Тәгалә менә шушы бәладән котылу, шушы бәладән бәхет юлына чыгу юлын инде килеп җиткәнен күреп, Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсә? Сөенеп көлә. Сөенеп көлә. Факал Абу Разин, шунда Абу Разин сорады пәйгамбәребездән, "Әу әва ядхику раббу?" Безнең Рабб, Рабб, ягъни Раббы көләме ди? Ягъни Аллаһ көләме дип сорый пәйгамбәрдән Газзә вә җәл. Калә наам. Шунда Аллаһның илчесе әйтә, Ие ди. Калә ләм нәгъдәм мин Рабби ядхаку хайра. Шунда инде Абу Разин моны ишеткәч әйтә, без ди, болай булгач инде безнең Раббыбыз көлә икән ди. Хәерлектән, ягъни без инде көлүче Раббыбыздан, ягъни көлә торган Раббыдан хәерлектән, яхшылыктан мәхрүм булмабыз ди. Хәерлектән мәхрүм, э, хәерлектән, яхшылыктан мәхрүм булмабыз ди. Таиб. Бу хәдистә э, бу хәдис дәлил булып тора нәрсәгә? Димәк, безнең Раббыбыз ничек? Көлә. Безнең Раббыбыз көлә һәм инде Аллаһны көлми дигән кешеләргә нәрсә? Бу каршы дәлил, Раббыбыз көлә. Шулай ук э, төшенкелеккә бирү, башка хәдисләрдә килә, төшенкелеккә аяттә килә, аяттә килә, ла тaqнату мин рахматилла. Төшенкелеккә бирелү ул тыелган нәрсә шәригатьтә. Төшенкелеккә бирелү ул шәригатьтә тыелган нәрсә. Чөнки э, төшенке башка хәдисләрдә килдек, төшенкелеккә бирелә икән кеше Аллаһның рәхмәтеннән нәрсә? Мәхрүм булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәтеннән беркайчан төшенкелеккә бирелергә кирәк түгел. Аллаһ Субхану тәгалә үзенең бәндәсен беркайчан калдырмый. Шулай ук башка хәдисләрдә килә, кеше берәү сынауга эләгә икән, сынауга эләгә икән. Менә инде шушы сынаудан инде бөтен сәбәпләрен кылып инде бу сынаудан юк инде чыгар әмәл юк дип уйлаганда гына инде беттем дип уйлаганда гына инде шуны уйлаганда уйлаганда гына инде димәк нәрсәләр димәк димәк синең котылу юлың якын инде. Димәк, синең котылу юлың якын, инде тиздән шушы сынаудан чыгу юлы килеп җитәчәк, килеп җитәчәк. Һәм шулай ук э, э, Раббыбызның рәхмәте, зур мәрхәмәте үзенең бәндәләренә кара. Чөнки Аллаһ үзенең бәндәсенә сөенә. Үзенең бәндәсенең хәтта шушы авырлыктан чыгуы инде якынаюын күргәч тә нәрсә? Безнең Раббыбыз сөенә, шатлана шуңа һәм инде гел Аллаһның рәхмәтенә өмет итү. Шулай ук бу хәдистә нәрсә? Аллаһның рәхмәтенә өмет итү һәм инде беркайчан да төшенкелеккә бирелмәү. Аллаһу әгъләм.